Bu sözlerge her bir söz жылысын өзі бере тұрғандыр. Әменім үшін ол әти бар тегіне болды. Тіші білән өнің не екенін біліп өскен буын түгіл біз. Біздің буын әтилерін қайыш, қараш, пышмақ, іштен гіне танырлық. Алар біз нәнелер кебек башыбыздан сыйпап, үф-үф деп өстірмей шо. Алар біз малайларыны ерлер еді. Біздің әтилеріні елап та, жырлап та алып болмай. Біздің әтилерінің хөрмәтен хезмәт белән генә яуларлык. Әйе, әтинең кырыслыгына шу килгән чаклар күп булды. Иң кызыгы үзең әти булгач үтә икән ул. Әле хәтерлим бала чакта нинең әйткән сүзе бар иде. Атаңа әйтәм, малай! Дигән сүзне хәтерлисеңме? Ул сүз безнең өчен приговор иде. Bir yolu балалар белән уйнадык та, күрше әбинең тәрәзәсен ваттык. Әни шунда атаң гына кайтсын, малай, дигән иде. Әтидән шундый куркылган, сарайның кеше күрми торган пычмагына кереп пыстым да, 4 сәгать әтинең эштән кайтканын көтеп утырдым. Чыкмадым. Чыгырга да тиеш түгел идем мин. Кирәк бит. Әти эштән кайтуга нәкъ шул сарайга килеп кермәсенме? Әшатта мин утырам. Әти миңа беренче тапкыр җылы иттереп, улым, нишләп утырасың анда ди. Мин каушап калындым шунда. Мәйтәм, әти сине көтеп утырам.